Моринур шәһәрдән кайтты. Оны күргәч, авыл мәшләре барсы да ах итте. Үзе ябыккан шыра кебек инде менә. Üstündәге күлмәге шалбары йыртылып төккәләнеп беткән. Җитмәсә, нечкә генә муенына нәзик чылбыр белән колай тышкан таккан булган. Моринур, ничексең шәһәрдә? Шәп яшәдеңме? Дип сорады аннан Мираугали исемле тук чырайлы мәче. Әйе, шул хәтле шәп яшәдем. Искиткез, дип җавап кайтарды ул һәм баш бармаган югары тырпайтты. Ашау ничексең калада? Диде Мияубикә. Ризыклар һаман да талонга гынамы? Ашау бойларша. Көн сайын балык, тозлысы, кипкәне, шулпада пешкәне, дип санап китте ул. Чыкканнар, бармы шәһәрдә? Диде Мираугали, төкеркләрен көчкә йотып. Көн сайын ашадым аларны, кыздырганнарын, коклаганнарын. Шәһәрдә яшәргә була икән алайса. Әлбәттә, әле ничек кенә яшәп була. Көн сайын сөт эчтем. Сыерныкын, кәҗәнекен, күгәрченекен, каймакларны әйтәсе дә юк. Авыл мәшләре телләрен чыгарып, иреннәрен ялманып алдылар. Шәһәр инде. Хәер, шәул түгел, диде Моринур. Авыл мәшләренең берсенең дә шәһәрдә булганнары юк иде шул. Шуңа күрә алар бердәм көрсенеп куйдылар. Шәһәр оҗмаху, диде Моринур, үзе шаккатып, тыңлаучыларга күңеле тагын да булып. Шул вакыт Мияубикә исемле мәче каяндыр зур тәлинкәгә салып сөт алып килде. Авыл мәшләре дәррәү сөт эчәргә керештеләр. Моринурның авызыннан сулар килде. Дөресен генә әйткәндә, диде ул, минем күптән җүнләп ашаган эчкән юк инде. Авыл мәшләре тәмләп сөт чумру белән мәшгуль иделәр. Алар Моринурның ошбу сүзләрен ишетмәделәр.